Бәхетне юлдан эзләмә, белемнән эзлә. Татар халкында шундый мәкаль бар. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген шул турыда сөйләшербез. Кем ничек вакыт җәүһәрен, белемнәрен куллана? Алдагы минутларда Тиз уку. Казан студенты дөньяда бердән-бер булган нинди курс уйлап тапты? Ике юнәлештә лагерда техник һәм гуманитар юнәлештәге укучыларны нәрсә берләштерде? Авокадий һәм Клеопатра нинди исемнәр Россиядә киң тарала? Казан федераль университеты студенты Россиядә бердән-бер булган татар телендә тиз уку буенча курсны эшләп чыкты. Ул мәгълүматны 2-3 тапкыр тизрәк үзләштерергә мөмкинлек бирә. 4нче курс укучысы Мәликә Хайрулланың тиз уку проекты Казан федераль университетының ел студенты конкурсының иң яхшы студентлар инициативасы номинациясендә җиңде. Узган елның җәендә методикасын сынап карау өчен ул барлык теләүчеләр өчен татар телендә тиз уку курсын үткәрде. Казанлылар Кабан күле янында җыелып, Мәликә белән онлайн шөгыльләнде. Эльвира Җамалетдинова тиз уку курсының үзенчәлекләрен белеп кайтты. Шулай студент җиңел кул хәрәкәте белән китап битен әйләндерә. 1 минут эчендә ул 1700 сүз укый ала. Мәликә филологка укый, аларга атна саен берничә китап укырга кушалар. Студент сүзләре буенча бу эшкә вакыт аз. Шул проблеманы чишү өчен ул тиз уку осталыгын өйрәнде. Хәзер Мәликә көн саен бер китап укый. Минем проектым ул татар телендә тиз укуга өйрәтүгә корылган. Тиз уку ул текстны тиз уку, аны яхшы кабул итү һәм тиешле дәрәҗәдә үзләштерү, истә калдыруга корылган. Һәм менә шуны без методиканы татарчалаштырдык һәм шул рәвешле укучыларны өйрәтәбез дә, кешеләрне тизрәк укырга өйрәтәбез, күп мәгълүматны истә калдырырга өйрәтәбез. Мәликә татар телендә дә тиз уку күнекмәләрен үзләштерергә булды, ләкин шул ук күнегүләрне туган телдә куллану мөмкин түгел. Татар һәм рус телендә сүзләрнең элемтә принциплары, сүз формалары төзү һәм грамматик категорияләрне белдерү аерылып тора. Рус телендә грамматик мәгънә сүзен ахыры белән бирелә. Татар телендә сүз алмаштыргыч аффикс ул эзлекле рәвештә нигезгә кушыла. Татар телендә моңарчы бер методикада юк иде, кызганычка. Бу бик файдалы күнекмә, чөнки ул вакытны экономияләргә ярдәм итә. Кыска вакыт аралыгында күбрәк мәгълүмат үзләштерергә, күбрәк төрле нәрсәгә өйрәнергә ярдәм итә торган күнекмә. Мәликә тиз уку өчен авторлык методикасын чыгарга булды. Моның өчен ул башта татар психолингвистикасын өйрәнде. Аннары татар телендә тиз укуның синтаксис, морфологик, лексик һәм психологик үзенчәлекләрен ачыклады. Соңыннан ул үзенең фәнни җитәкчесе белән бу сорау буенча киңәшләште. Шулай Хәлисә Кузьмина Мәликәгә методиканы төзәргә ярдәм итә. Бу проект дәвам итә, дәресләр дә дәвам итә, онлайн форматта без кызлар белән шөгыльләнәбез, кызлар егетләр белән шөгыльләнәбез инде. Хәзерге вакытта фәнни яктан тикшерүләр дәвам итә, чөнки бу әле гомумән өйрәнелмәгән өлкә. Һәм киләчәктә проектны киңәйтергә, бәлки яңа платформаларга чыгарга дигән максатлар куела инде. Үз методикасын сынап карар өчен җәй көнне Мәликә теләүчеләр өчен татар телендә 6 атналык тиз уку курсын уздырды. Укучылар Кабан күле яр буенда җыелдылар. Уку нәтиҗәләре күрсәткәнчә, уртача 6 атна эчендә катнашучыларның уку тизлеге 5 тапкырга артты. Мәликә шулай ук рус һәм татар телләрендә тиз укырга өйрәтү методикаларын чагыштырды. Ул татар телендә тиз уку тел үзенчәлекләре аркасында җиңелрәк булганын раслады. Җөмлә төзелеше бөтенләй башкача. Һәм рус телендә күнегүләрне ясап, аннарысын татар телендә текстны укуга күчкәч, билгеле баш мие инде ялашкан конструкцияләрне күрми. Бу сагыну хатыңны рус телендә ул твое письмо, менә бу хатыңны һәм твое письмо. Татар телендә ни бар, менә без тамырны күрәбез, аның турында инде сүз бара бит инде. Һәм бары тик кушымча өстәлә, шуннан без үзебезнең баш миебезгә мәгънәне инде сала алабыз. Рус телендә сүзне истәргә кирәк һәм шул сүзнең менә бу письмо сүзенә бәйле икәнен аңларга кирәк. Мәликәнең татар телендә тиз уку проекты КФУның ел студенты конкурсының иң яхшы студентлар инициативасы номинациясендә җиңде. Проект эшеннән эзләнүләр татар телендә уку тизлеген арттыруның заманча технологияләре темасына диплом эшендә чагылачак.
Татарстанның 80 өлкән сыйныф укучысы профильле сменада катнашты. Оны Казан федераль университеты һәм Талантлар университеты оештырды. Смена ике юнәлештә физиклар һәм филологлар өчен узды. Балалар арасында фундаменталь фәннәр һәм педагогик эшчәнлек өлкәсендә иң яхшыларын билгелиләр. Һөнәри күнекмәләр һәм белем алу өлкәсендә университет педагоглары катнашучыларга үз искәрмәләрен бирә. Укучылар өчен лагерьда белгечлек буенча дәресләр, мастер-класслар, тренинглар узды. Социаль проектларны да эшләргә өлгерделәр. Нинди проектлар килеп чыкканын Эльвира Минабетдинова күрде. Туган тел ул халыкның хылыгы, аның хатыры һәм тарихы. Бу Данияр сүзләре. Хәзер ул 11нче сыйныфта укый. Киләчәктә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булырга тели. Чыгарылыш сыйныф укучысы туган телен Татарстан яшьләре арасында популярлаштыру турында хыяллана. Шуңа күрә Данияр дуслары белән бергә Soft Skills Hub профиле педагогик сменасында катнашырга карар кыла. Ул Казан федераль университеты һәм Казан ачык талантлар университеты белән берлектә тормышка ашырыла. Бу сменада катнашучылар проект эшчәнлеге белән шөгыльләнделәр. Алар киләчәк мәктәбе булдырдылар. Мин бу җиргә булай гына килмәдем, минем чыннан да укытучы буласым килә. Үземнең тормышымны теге балалар белән үткәрәсем анда. Сез әйтәсез килә инде. Татарстан мәгариф учрежденияләренең 40 укучысы Soft Skills Hub катнашучылары булды. 7 көн дәвамында укучылар байтик сәламәтләндерү белем бирү комплексында яшәделәр. Бөтен программа атналык форсайт сессиясе форматында төзелгән иде. Аның барышында 11нче сыйныф укучылары киләчәк мәктәбен проектладылар һәм үсеш траекториясын төзеделәр. Шулай ук алар өчен киләчәк мәктәбендә ихтыяҗ зур булсын өчен төрле мастер-класслар оештырылды. КФУ вәкиле Азалия Гафиатуллина сүзләренчә, бу смена педагог һөнәрен яшьләр арасында популярлаштырырга ярдәм итәчәк. В данной смене ребята, они не только... Бу сменада балалар педагогның кем икәнен һәм аның ничек эшләвен генә белмиләр. Алар инде үзләре дә педагогик тормышка кушылалар. Педагогик югары уку йорты студентлары белән аралашалар. Хәзерге җәмгыятьтә нинди укытучы булу турында җентеклебрәк беләләр һәм теләгән юнәлешкә керү өчен ышаныч табалар. Тимур рус гаиләсендә туып үскән, татар телен ул дусты Данияр ярдәмендә өйрәнә башлады. Чыгарылыш сыйныф укучысы әйтүенчә, бу тел рухи мөхит белән бәйле. Шуңа күрә Тимур татар телен киләчәк мәктәбендә укытырга хыяллана. Аның концепциясын алар сменада уйладылар. Аларның мәктәбе башкалардан барлык дәресләр бары тик татар телендә генә булуы белән аерылып торачак. Моннан тыш, анда яшьләрне туган телне өйрәнүгә кызыксындыру чаралары уздырылачак. Мне очень интересна педагогика, сам хочу стать учителем татарского, вот, будучи. Мин педагогика белән кызыксынам, үзем рус егете булсам да, татар теле укытучысы буласым килә. Миңа бу тел бик ошый. Без моны бу мәктәпне булдырып, торгызырга булдык. Бу сменада физика институты да катнашты. Алар шулай ук 40 укучы өчен киләчәк дөньясына сәхәят программасын үткәрделәр. Физик профильле сменаны уздыруның максаты шәхес үсеше, аны үз билгеләндерү һәм үз-үзеңне тормышка ашыру өчен нәтиҗәле шартлар тудыру. КФУның кабул итү комиссиясенең җаваплы сәркәтибе Александр Бибик сүзләренчә, бу чарага эләгү өчен укучыларга катгый сайлап алу узарга туры килде. В этом году смены, вернее, конкурсный отбор на смены. Быел профильле сменалар уздыруга филология һәм мәдәният ара коммуникациялар институты һәм физика институты сайлап алу узды. Бик яхшы практика, без талантлы яшьләрне чакырабыз. Бу сменага эләгү өчен балаларга катгый сайлап алу узарга, мотивация хатлары язарга, проект алдындагы бурычларны хәл итәргә туры килде. Хәзер бу сменада алар бер атна интенсив үткәрәләр. Катнашучыларның барлык әзер проектларын КФУ һәм Талантлар университеты вәкилләре бәйләде. Сменаның соңгы көнендә проектлар яклау докладлар форматында узды. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен визуальләштерү инфографиклар тарафыннан тәкъдим ителде. Жюри аларны проект эшчәнлеге таләпләре буенча гына бәйләмәде. КФУның кабул итү комиссиясенең җаваплы сәркәтибе Александр Бибик аларның инновацион идеяларның эштәлегенә дә игътибар итүләрен билгеләп үтте. Я уже прослушал несколько проектов по физике. Мин физика буенча беренче проект тыңладым инде. Темалар тормыш турында, моны мәктәп, балалар эше дип атап булмый.
Бу инде яхшы идеялар, алар алга таба реаль әйбергә әйләнергә мөмкин. Проектларны тәкъдир итү йомгаклары буенча катнашучылар КФУга филология һәм мәдәният коммуникацияләр институты бакалавриаты программаларына кергәндә өстәмә баллар алалар. Җиңүчеләр 5, призерлар 3 балл. Мәскәүдә Авакази, Казанда Әмир һәм дә Шита шәһәре автобусында нинди чебурашка йөри? Бу хакта хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алдагы минутларда кызыклы тәнәфес, мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан кызыклы яңалыклар турында рубрика. Сәлам дуслар, бу елның беренче ае, аның белән гыйнвар да артта калды. Димәк, язга да күп калмый. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Мәктәп укучылар тормышында булган иң кызыклы язмалар нәкъ безнең сәхифәгә ләгәдә инде. Балага нинди исем кушарга? Бу сорау яшь әтиәннәрнең тәмам аптырашта калдыра. Ә бит һәрберсенең балага уникаль, шәп яңгырашлы булганын эзли. Мәскәүдә мәсәлән Урал, Бриллиант, Лавр Космос, Авакоди, Афина, Лаванда кебекләр белән шаккаттыралар икән. Ә иң популяр булганнары арасында София белән Александр. Татарстан башкаласы да алардан калышмый. Бездә дә бит балаларга нинди генә исемнәр кушмыйлар. Сабыйларга ешрак Әмирхан һәм Әминә исемнәрен кушалар икән. Шулай ук Нәзир, Самат һәм Лериканы да әлеге исемлектән төшереп калдырырга ярамый. Иң мөһиме, балалар гына сәламәт булсыннар. Ә бит элек исемгә әллә нәрсә туктап тагын тормаганнар. Ник дигәндә, һәрбер сыйныфта мәсәлән берничә адаш табылырга мөмкин. Привет, Ромка. Здравствуйте. Вот ты с нами учиться будешь. А какие у вас ребят? Ребят у нас во. Никто тебя не обидит, никто смеяться не будет. Чебурашка руль артына утырган. Әле генә бөтен илне яулап алган фильм күрәсең шул кадәр популяр ки, хәтта аның фанатлары төрле шәһәрләрдә пәйда була. Шитада мәсәлән бер маршрут автобусы йөртүчесе Чебурашка костюмыннан линияга чыга башлаган. Җырлар җырлый, балаларга табышмаклар бирә, хәтта бүләкләрдә тапшыра икән. Иң мөһиме, кешеләрдә аны күргәч елмаю барлыкка килә. Ә кай вакытта мондай кичкәнә генә әйбер дә кайфны күтәреп җибәрә бит. Необычная маршрутка везла меня сегодня. Очень необычная. Прямо новогодняя. Спасибо Чебурашке за супер настроение. Все превосходно, просто наслаждение. Печеньены кем тешләгән? Англиядә яшәүче бер кыз моны ачыклау өчен хәтта полициягә мөрәҗәгать итә. Имеш бу гамәлне Санта-Клаус кылган дигән шик туганда. Хәтта дөреслекне ачыклау өчен кыз полиция хезмәткәрләренә ДНК тест ясауларын сорый. Әлегә нәтиҗәсе юк. Ләкин печеньеда теш изе калган үзе. Кем белә, бәлки шул рәвешле Санта-Клаусның изенә дә төшерләр әле. Кристалл, это печенье только для Санты. Но я только одну. У тебя же был десерт. Татар мультфильм яңа проект булдырган, ул 6 хәреф дип атала. Андагы персонажлар татар хәрефләре рәвешендә мәкальләр сөйли икән. Бу яңалыкны социаль челтәрләрдә Рөстәм Миңнеханов хәбәр итә. Бик кызык булып чыкты. Ә сез нинди татар мәкальләрен беләсез дип сорый балалардан. Тылсымлы хәрефләр белән сез таныш булыгыз. Ü, M, J, Ü, H. 6 хәреф. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Бу әйтем тырыш хезмәт турында. Ташка кадак кагуы бик авыр. Әмма әгәр бик тырышып эшләсәң, теләсәң инде эшне дә башкарып була. Тырышсаң, бар да килеп чыга. 6 хәреф. Бу атнага менә шулар иде, очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Һәр кешенең гомерендә максат булырга тиеш. Программаны татар мәкале белән тамамлыйбыз. Тамашачыларыбызның һәрберсенең дә максатлары, хыяллары бар дип ышанабыз. Омтылышларыгызга ирешергә телибез. Сау булыгыз.